Күн исәнмесез коллегалар, Татар-информ матбугат үзәгендә матбугат конференциябызны башлыйбыз. Бүген Казан Федераль университетында күп мәдәниятле җәмгыятьтә туган телләрне саклау һәм үстерүгә багышланган халыкара фәнни гамәли конференция ачыла. Ул 3 көн дәвам итәчәк һәм бу конференцияга Казанга тел, әдәбият белгечләре, галимнәр җыелды, шул исәптән чит илләрдән дә. Без форсаттан файдаланып, һәм инде сезгә дә, журналистларга кызык булыр дип уйлап, бүген менә студиябызга кунаклар чакырдык. Радив Җамалетдинов, КФУның Лев Толстой исемендәге филология һәм мәдәният-ара бакланышлар институты директоры, Әлфия Юсупова, КФУның татаристика һәм тюркология югары мәктәбе җитәкчесе, Адам Штифтер, Венгриянең Татарстандагы генераль консулы, Арпад Галгоци, тәрҗемәче, Венгрия, аның белән якыннанрак тагын бер танышырсыз, Фатих Котлы, тәрҗемәче, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, һәм Наил Ишмөхәммәтов, тәрҗемәче, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. Димәк, безнең сөйләшүне әйдәгез шушы шәхесләрнең, господин Арпадның, Фатих Котлының, Наил Ишмөхәммәтовның һәм барыбызның да монда җыелуның сәбәбен ачыклаудан башлыйк. Иң элек сәбәпкә китергән сәбәп дип әйтик, менә шушы КФУда бүген башланган конференция турында сөйләшик. Радив әфәнде, сүз сезгә. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Инде әйтеп үтелгәнчә, бүген безнең университетта телләр һәм мәдәниятлар проблемаларына багышланган саммит ачылды. Бу ел сайын көз көнне уздырыла торган фәнни чараларыбызның берсе. Безнең быелгы саммит кысаларында 4 конференция планлаштырылды һәм моннан тыш тагын 7 түгәрәк стәл һәм симпозиум узачак. Шунысы үзенчәлекле, безнең ел сайын әлеге түгәрәк стәлләрдә, симпозиумнарда төрледән-төрле проблемалар күтәрелә. Быел әйтик біз клиник лингвистика, нейролингвистика, клил, ана телләрен, мәдәниятларын укыту проблемалары буенча сөйләшәчәк без. Әлеге проблемалар буенча сөйләшү өчен төрле илләрдән галимнәр килде, төгәлрәк әйтсәк, 10-нан артык илдән галимнәребез җыелды һәм Россиянең 30лап төбәгеннән, шулай ук югары уку йортлары укытучылары, аспирантлар, магистрантлар һәм инде әлбәттә галимнәр җыелды. Быелгы саммитыбызның үзенчәлекләренә килгәндә, узган алдагы еллардан аермалы буларак, быел без кич белән дә чаралар планлаштырдык. Ул русча әйткәндә вечер науки. Университетта инде 16 елдан бирле төрле институтларның базасында шушындай чаралар узып килә. Безнең бүгенге кичке чараларда берничә мәйданчыкта рус теле һәм әдәбияты, татар теле әдәбияты, чит телләр һәм мәдәният проблемаларына багышланган сөйләшүләр уздырачакбыз. Һәм инде тагын быелгы саммитның үзенчәлекләренә тукталсак, мин әйтеп үттем, саммит кысаларында 4 конференция уза. Һәрбер конференцияның үзенең әлбәттә тематикасы бар. Һәр конференцияга төрле илләрдән галимнәр килде. Аерым мин әдәбият проблемалары буенча уздырылучы конференцияга тукталып үтәсем килә. Быел без әлеге конференция кысаларында кайчандыр безнең университетта укыган, белем алган, эшләгән шәхесләргә аерым тукталырга булдык. Аларның берсе Галимҗан Нигъмәти шәхесе, икенчесе Аяз Гыйләҗев. Миңа калса, Галимҗан Нигъмәти һәм Аяз Гыйләҗев турында аерым өстәмә мәгълүмат бирү кирәк түгелдер. Ул безнең татар интеллигенциясының күренекле вәкилләре. Инде тагын да якынрак бүгенге сөйләшүгә, очрашуга килсәк, безнең галимнәребез инде берничә ел дәвамында Аяз Гыйләҗевнең иҗатын, тормыш юлын өйрәнү белән шөгыльләнәләр һәм әйтергә кирәк, нәтиҗәле
уңышлы гына алып барыла әлеге эшчәнлек. Бу эшнең башында безнең татар әдәбияты кафедрасы доценты Миләүшә Мөхәммәтҗановна Хабетдинова тора. Миләүшә Мөхәммәтҗановна башта безнең Татарстан җирлегендәге материалларны өйрәнде, аннары Россия шыкты һәм инде соңгы елларда ул хәтта Россиядан тыш инде чит илләргә дә чыгуга иреште. Менә шушы юнәлештәге нәтиҗәләребезнең берсе ул Венгрия белән безнең эшчәнлегебез. Әле безнең кунакларыбыз, пресс-конференцияда катнашучы хезмәттәшләребез бу турыда тагын төгәлрәк әйтерләр. Мин үз чиратымда бары тик үз вакытында Аяз Гыйләҗев белән бергә бик авыр шартларда, Гулагта гомер кичереп күпмедер вакыт уздырган бүгенге көндә Венгриядә яшәүче күренекле тәрҗемәче безнең дустыбыз Арпад Галгоцийга рәхмәтебезне җиткерәсем килә. Арпад Галгоций инде Казанда икенче мәртәбә. Без аңа сыкланабыз, аңа рәхмәтләр укыйбыз һәм киләчәктә дә хезмәттәшлек итәрбез дигән өмет белән яшибез. Бүген сәгать 1-дә Дәүләт Советы бинасында Арпад Галгоцийга Татарстан белән хезмәттәшлеге өчен республикабызның Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшинның рәхмәт хатын тапшыру булачак. Без сезнең өчен бик шатбыз һәм киләчәктә дә бергә эшләрбез дигән өмет белән калабыз. Бик зур рәхмәт, большое спасибо вам, господин Галгоций. Мы также хотим выразить слова признательности генеральному консулу консульства Венгрии в Казани, господину Адам Штифтер, за плодотворное сотрудничество, за те результаты, которых мы с вами последние недели, последние месяцы достигли. Об этом мы тоже будем говорить. Прошли очень интересные мероприятия в Венгрии. Прошла презентация перевода произведения Аяза Гыйләҗева на венгерский язык. И, конечно же, в организации проведения всех этих мероприятий вы, господин консул, внесли огромный вклад, за что мы вам очень признательны и надеюсь на наше дальнейшее плодотворное сотрудничество. Әлбәттә, без Аяз Гыйләҗевнең тормыш иптәше Накия ханымга, Аяз абыйның улларына рәхмәтебезне җиткерәбез, чөнки сезнең ярдәмнән башка без әлбәттә мондый нәтиҗәләргә ирешә алмас идек. Хәерле сәгатьтә дип әйтәсем килә, киләчәктә дә без тагын бу эшләребезне дәвам итәрбез. Барыгызга да уңышлар телим. Һәм инде әлбәттә Татар-Информ коллективына без рәхмәтебезне җиткерәбез, чөнки инде икенче мәртәбә без нәкъ менә шушы проблема буенча җыелдык, сөйләшәбез, киләчәктә дә бу эшне дәвам итәрбез дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Шулай булсын, рәхмәт. Әлфия ханым, инде менә монда Рәдиф әфәнде әйтә башлады, КФУның Венгрия белән багланышлары турында. Шул хакта тулырак ишетәсе килә, ничек башланды ул багланышлар, ничек дәвам итә һәм алда нинди проектлар көтелә? Хәерле көн. Рәдифкә әйтеп үтте, соңгы елларда бик куанычлы вакыйга Аяз Гыйләҗевнең романы венгр теленә тәрҗемә ителде һәм бу киләчәктә безнең студентлар өчен венгр телен өйрәнергә һәм ике роман арасындагы үзенчәлекләрне фәнни яктан тикшерергә мөмкинлек бирә. Университетның Венгрия белән бәйләнешләре узган гасырның 70нче елларында башлана. Ул вакытта татар теле кафедрасы мөдире профессор Диләр Гарифовна Тумашева Венгриядән татар теле өйрәнер өчен студентлар кабул итә. Алар арасында Арпад Бетте, Клара Аттигаши кебек студентлар була һәм алар соңыннан Венгриядә танылган тюркологлар булып тюркологларга әйләнәләр. Һәм
Венгрияда Сегет университеті бүгінгі күнде де тюркологияны үйрене тұрған ең зор, Европадағы ең зор үзәкләрнең берсе. 70-ші еллардан соң, 90-ші елларда бу илемтәләр яңадан тұрғызыла һәм мәрхүм галимебез, танылган галимебез Миркасым абый Госманов тырышлыгы белән безнең укытучыларыбыз Венгрияга Сегет университетына барып, татар теле укыттылар. Бер уку елы безнең югары мәктәп доценты Мөслимә Максумовна Шакурова, шуннан соң шулай ук безнең югары мәктәп доценты Зоя Николаевна Кириллова Венгриядә яшәп, Сегет университет студентларына татар теле өйрәттеләр. Венгр һәм татар телләрен чагыштырып, фәнни хезмәтләр яздылар. Мөслимә Максумовна хәтта чит телле аудитория өчен, чит тел студентлары өчен дәреслек язып бастырып чыгарды. Һәм бу юнәлештә эшчәнлек шулай итеп дәвам итә килде. Әйткәнемчә, киләчәктә дә безнең яңа проектларыбыз булыр. Без венгр тюркологлары белән элемтәгә керергә тырышабыз бу юнәлештә. Мин бик зур өметемне Татарстанда, Венгриянең Татарстандагы консуллыгына баглыйм. Консул ярдәме белән бу элемтәләрне торгызып, яңадан Венгрия тюркологиясе һәм Казан тюркологиясе яңа проектлар эшләр дип өметләнәбез. Рәхмәт. Һәм инде мин бирегә Миләүшә Хабдиновны чакрасым килә. Ул КФУ доценты, филология фәннәре кандидаты. Ни өчен дигәндә, мөгаен Арпад Галгоци турында аннан да тулырак һәм дөресрәк итеп сөйләүче булмас. Ни өчен бүген монда Арпад Галгоци бар? Яңадан безнең исегебезгә төшерегез әле, рәхмәт. Исәнмесез. Кадерле милләттәшләр, безнең аудиторияда татар теле белмәгән кунакларыбыз бар. Мин хәзер аларга кыска гына тәрҗемә итеп үтим, нәрсә турында без бүген сөйләштек. Уважаемый господин Колосов, уважаемый Арпад Галгоци, сегодня на пресс-конференции поднимались вопросы сотрудничества Венгрии и Татарстана в области культуры. Наш директор Радик Рифкатович Замалетдинов рассказал о той многогранной работе, которая ведется в Институте филологии и межкультурных коммуникаций имени Льва Толстого по продвижению татарской литературы в мир. И в частности остановился на основных достижениях нашего проекта по продвижению Аяза Гилязова. Также Альфия Шавкатовна, директор Высшей школы татаристики и тюркологии, остановилась на истории контактов нашего подразделения с венгерскими университетами. Еще в советские годы между Казанским федеральным университетом были заключены договора с вузами Венгрии по поводу стажировок в области тюркологии. Наши контакты имеют глубокие корни, так как венгерский татарский народ, мы уже об этом говорили на прежних наших публикациях, жили на одной территории, поэтому наши слова очень имеют общие корни. Это стало основанием для этой дружбы. И также наши ценности, национальные образы мира, они пересекаются, поэтому, я думаю, успех нашего мероприятия в том, что наши сердца бьются в одном ритме, мы с Волги, поэтому нам удается в краткие сроки достигать замечательных результатов. Мы можем сегодня поздравить наш татарский народ с огромным успехом. В течение 1 года, благодаря неутомимому труду татарского книжного издательства, семьи Аяза Гилязова, ученых КФУ и прежде всего консульства в лице генерального консула Ференца Контра и его сотрудников, нам удалось выпустить автобиографический роман Аяза Гилязова «Давайте помолимся», обращенный ко всему миру, дабы не повторился тот ужас, с которым столкнулось его поколение. «Давайте помолимся» сначала выходит переиздание на татарском языке, затем на венгерском языке. И сегодня мы рады познакомить уже русскоязычного читателя с переводом романа «Давайте помолимся» на русском языке. И среди нас сидят сегодня переводчики, которые последние годы посвятили тому, чтобы Аяз Гилязов заговорил на турецком языке и обрел своего читателя. И, воспользовавшись этим моментом, я хочу сказать огромное спасибо переводчику Фатиху Кутлу, огромными тысячными тиражами, 3 аршина земли в пятницу вечером продается и уже не раз переиздается в Турции. Также я хочу поблагодарить венгерских переводчиков Юда Швертеш, Андреша Шапрони и поблагодарить Риту Хасанову, Кате Галгоце за то, что она нам оказала помощь в продвижении
венгерского перевода на венгерской земле. 2 тиража романа Аяза Гилязова сегодня распроданы, и уже началась продажа электронной версии. Татарская литература двигается по миру. Огромное спасибо всем, кто сегодня помог, чтобы эта встреча состоялась. И особую благодарность я хочу выразить директору нашего института, который спонсировал приезд наших гостей Риты Хасановой и Арпада Галготса в Венгрию. Спасибо огромное. Когда мы вместе, когда наши сердца объединяются, получаются вот такие результаты. И мир нам покоряется, и татары шагают по планете. Спасибо огромное. Рахмет сизге. Рахмет Узыске. Следующий вопрос, господин Галготций, будет вам. Мы рады приветствовать вас в Татарстане вновь. С каким настроением вы приехали в этот раз? За какими впечатлениями? Pajauszta. Tisztelettel köszöntök mindenkit. 13 évet töltöttem a Gulág táboraiban, és kb. 25 évig voltam Magyarországon konferencia tolmács, orosz nyelvet használtam, de 1990 óta szinte nem beszélek oroszul, úgyhogy engedjék meg, hogy inkább a saját magyar nyelvemen beszéljek, és Рита Хасанова majd lefordítja a mondandóimat. Дорогие друзья, дорогие господа, я приветствую всех. Сегодня я провел 13 лет в России, в ГУЛАГе в свое время. 25 лет я был переводчиком, официальным переводчиком, но с 1999 года я не говорил на русском языке. Постоянно. И поэтому я хотел бы сегодня выступить на венгерском, и я буду переводить. Так, ваш вопрос. Что вы чувствуете, что приехали сюда? Meg kell mondanom, hogy nagyon-nagyon-nagyon régen éreztem ennyire melegnek a szívemet, amikor önökhöz érkeztem Kazányba, főleg a Gilázov családnak a körében. Egy évvel ezelőtt fordultunk meg a feleségemmel Kazányban, és azóta őrizzük ezt a hangulatot, ezt a hagyományt. Rengeteget emlegetjük a Gilázovokat, és nagyon sajnáljuk, hogy nem mindenki jött el hozzánk, akik pedig annak idején ígérték, és most mondom meg, hogy a jövőben is nagyon nagy szeretettel várunk bárkit, mindenkit Magyarországon, mert állítólag voltak, akik eljöttek hozzánk, és akiknek tetszett Magyarország. Na most Gilázovéknak с большой любовью, с большой теплотой я приезжаю в Казань. В прошлом году я впервые был здесь со своей женой, и, как говорила его жена, они купались в море любви. Как будто бы он всю жизнь чувствовал, что какое-то у него есть такое положительное отношение к татарам. И когда он встретил семью Накиюапу, когда он встретил семью Гилязовых здесь, он почувствовал, что мы одна семья. И очень жалко, что не все смогли приехать к нам в Будапешт после прошлогодней встречи. Кто приехал, тому большое спасибо, и всех мы ждем в Будапеште у нас снова. Elnézést kérek, én annak idején tolmácsként mindig azt akartam, és azt szerettem volna, ha az előadó rövidebb mondatokban beszél, és hagy engem érvényesülni, és most én magam feledkeztem meg erről, úgyhogy Ritától kérek elnézést. Я, прошу прощения, я как профессиональный переводчик всегда хотел, чтобы люди говорили, надо было переводить короткими фразами, а сейчас я об этом забываю. Пожалуйста. Amikor legutóbb pontosan egy évvel ezelőtt elindultunk hazafelé, tele voltunk benyomásokkal, tele voltunk hatásokkal, gyönyörűséges, szép emlékekkel, és amikor... Когда в прошлом году мы после встречи в Казани поехали с женой домой, мы были переполнены чувствами, переполнены любви, воспоминаниями о нашем пребывании в Казани. És nyilván ennek volt az eredménye egyrészt, hogy amikor hazamentünk és a barátainknak elmeséltük a kazányi élményeinket, és meséltünk erről a csodálatos könyvről, felmerült a kérdés, hogy mi lenne, ha ezt a könyvet a magyar olvasók is elolvashatnák.
И когда мы вернулись домой, мы разговаривали с нашими друзьями, передавали наши воспоминания. И потом появилась у нас такая идея, а почему бы не поделиться вот этой книгой с венгерской публикой? Почему бы, чтобы они не стали ближе к этим событиям, которые произошли в то время? És akkor történtek egymás után a csodák. Hát mindjárt tudjuk, hogy Magyarország nemrég lábadt ki a szocializmusnak az áldás köréből, ezért a nyugati módra gazdagok még mindig nem vagyunk. И, в общем, после этого начались череда чудес. Вы все знаете, что Венгрия недавно вышла из социалистического рая, но мы до сих пор не стали еще богатыми, как западные страны. De a Kazányból való hazatérésünk után néhány héttel már találtunk olyan embert, aki a minisztériumban hát a pártunkat foghatta, és tehetett egyet s mást a kötet kiadása érdekében. И мы встретились, в общем, с экспертом Министерства человеческих ресурсов, с экспертами этого министерства, и они нашли возможности для издания этой книги на венгерском языке. És ami jellemző, és aminek én különösképpen nagyon örültem, a minisztériumtól azonnal kaptunk egy olyan összeget, ami a fordításra, a lektorálásra, a szerkesztésre, a kiadásra, kemény tehát elég szép színvonalú kiadásra elegendő. И чему я особенно был рад, что когда эксперты ознакомились с содержанием этой книги, они тут же предоставили нам такую сумму денег, которую хватило и на перевод, и на верстку, и на издание, и дальше на презентацию в tечение, диссеминацию этой книги. Egyetlen egy dolog volt, ami egy picikét drukkolásra késztetett bennünket, hogy kijelentették, hogy a november közepén volt ez, kijelentették, hogy a pénzt csak akkor lehet a miénk, és akkor használhatjuk fel, ha február 24-én kész lesz a könyv. Február 24-e Magyarországon a Gulag utolsó emléknapja. И одно только было для них условие, чтобы выдать эти деньги, что эта книга должна быть переведена и издана к 24 февраля. Почему это было в середине ноября, разговор об этом шел, то есть время было очень мало, но почему именно 24 февраля? Потому что тогда заканчивался юбилейный год, посвященный 60-летию революции 1956 года, заканчивался год ГУЛАГа. Ezután csak az maradt, hogy megtaláljam a megfelelő szakembereket, akik a könyvet olyan formában hozzák, amilyet tehát mindjárt szerettünk volna. Összegyűjtöttem azokat a barátaimat, 4-5 embert, akik a korábbi könyveimet gondozták. Szereztünk 2 pompás fordítót, és elkezdtük a munkát. A nyomdával kapcsolatos grafikus ismerősöm, После этого осталось нам только собрать команду, найти переводчиков. Мы нашли 2 переводчиков, нашли потом специалистов по верстке. Egy kiváló grafikus ismerősöm, aki a nyomdákkal volt különösen jó kapcsolatban, megígérte, hogy segíteni fog mindenben, de amikor a határidőről szóltam, akkor a szememben nézett, és azt mondta, hogy Árpád, egy ilyen könyvet lefordítani, leszerkeszteni, megfelelő színvonalon kiadni, ennyi idő alatt, 3 hónap alatt a világon sehol nem tudják, mi se tudjuk, de neked megcsináljuk. И когда его друзья, которые его предыдущие книги его верстали, и графики, которые с ним работали, сказали ему: Арпад, вот за 3 месяца, чтобы перевести такую книгу в таком объеме, сделать графику, сделать верстку и издать эту книгу, это невозможно. Но для тебя мы это сделаем. És ez a barátom még azt is elintézte, hogy a nyomdának elég, ha 1 héttel a határidő előtt kivisszük az anyagot, és ők 1 hét alatt megcsinálják 2 meg 3 hét helyett. И типография тоже пошла навстречу. Вместо 2-3 недель издания книги, за неделю они принесли материал, и за неделю эта книга была издана. Первые 500 экземпляров лежали 24 февраля уже на столе.
Február 24-e volt tehát a határidő, február 23-án délben csengetnek a lakásomon. Kimegyek, ott áll egy teherautó is, откручивает. Да. 500 könyvet lepakoltak. 23 февраля перед домом остановился грузовик и вытащили оттуда 500 экземпляров книги Аяза Гилязова «Давайте помолимся». Na hát ennyit a magyar-tatár barátságról. Ну, вот все, что хочу сказать о татарско-венгерской дружбе. Спасибо большое. Спасибо. Следующий вопрос, господин Адам Штифтер, вам. Нам уже сказали, что роман Аяза Гилязова в венгерском переводе имеет большой успех в Венгрии. Как вы считаете, в чем причина этого? Чем вызван интерес к этой книге? Добрый день. Я лично считаю, что это просто дружба народов. Если суровое время 50-х годов случилось, то случилось, но даже в эти времена вот получились такие дружбы, то сегодня нам, я считаю, что легко дружить дальше и легко сотрудничать. Нас связывают вот такие вот моменты в жизни. Думаю, сегодня это все легко делать. Главное, чтобы им как получилось лет 60-70 назад. Вот то, что важно. Спасибо. Благодарим. Фатих Efendi һәм Наил Efendi, сезгә дә сорау. Татар әсәрләре башка телләргә, чит телләргә тәрҗемә ителгәннән соң бик зур таралыш ала һәм зур популярлык белән укыла чит илләрдә. Моның сәбәбен нәрсә дип аңлатыр идегез? Фатих Efendi, рәхим итегез. Sözünü min başta Nail abi İşmuhamedov'a bilgi gerektim bu ilim çünkü Rus diline bik uğuşlu, bik usta edip tercüme etken kişi ol. Hem onun Rusça tercüme etkeni arkalı aşağı ol Macar diline tercüme etildi. Rus diline onun tercümesi bulmasa bugün Macar dilinde de yangıramaz idi. Menimçe bunda birinci şaratta sözünü Nail abi'den başlara gerekti bu ilim. Rahmet etiniz Nail abi. Рәхим итегез. Рахмат, Фатих бей, яхшы сүзләрегезгә. Безнең кунакларга уңышлылык булсын өчен мин сезнең рөхсәтегездән русча сөйләшәм, русча алып барам. Вот прежде чем начать рассказ о книге, я бы хотел вспомнить нашего замечательного, к сожалению, ушедшего из жизни поэта, переводчика, эссеиста Равиля Раисовича Бухараева. Ведь настолько удивительный человек, он, живя в Венгрии, работая на радиостанции Азатлык, по-моему, да, если я не путаю, он изучил язык настолько, что стал писать на венгерском и был принят в члены в Союз писателей Венгрии. Это один из таких вот факторов нашей дружбы, потому что языки настолько близки, что Раису абы не составило труда, он буквально за год настолько вник в глубину этого языка, что стал на нем писать даже. А что касается перевода романа, не секрет, что до этого я тоже переводил объемные такие романы, и не один раз, можно сказать, да? Но для меня это было сродни перейти огромное поле, переплыть бурную речку широкую, или ту же Волгу переплыть на тот берег. Но когда я начал читать Аяза Гилязова на татарском языке, а читал я его необычно долго, вместо традиционных 2-3 недель, я читал его 2 месяца, вы понимаете? 400 страниц. Было настолько мне не просто вот вникнуть в текст, в язык, чтобы начать работать. Так вот, я ощущал себя не перед длинным полем, а перед неприступной скалой, на которую требовалось взобраться. И потребовались все силы, весь опыт, который был и которого не было, который пришлось нажить в процессе работы, чтобы одолеть эту скалу. И я хотел бы пожелать всем переводчикам, кто этим занимается, чтобы в его судьбе случилась такая книга, после которой, как говорится, уже
ни черт никакой не страшен. Перевод был отягощен, скажем, тем, что пришлось не только переводить с татарского, но и заниматься изыскательской деятельностью. Мне пришлось несколько раз посещать нас в библиотеку в поисках оригиналов, которые, значит, на татарском звучали в романе, но это же русские статьи в различных газетах, журналах. Не все можно было найти в интернете, а за одну, например, газету «Правда» 1937 года, не соврать, в интернете 3000 рублей просили, чтобы полностью ее выслать. И, конечно, я на такие расходы не был готов, проще было сходить в библиотеку. И как назло, вот вы понимаете, не могу не вспомнить этот случай, я пошел за журналом «Нева» 1968 года, где были взяты, значит, в книге 2 статьи. Ну, как назло, я не знаю, ну, в этот момент Бог отвернулся, наверное, от меня. Эти статьи были вырезаны бритвой. Ну, не знаю, на кого грешить. Ну, проклял его в душе, конечно, этого человека. И вот это были единственные 2 эпизода, которые мне пришлось сделать двойной перевод. То есть, не найдя оригинала, мне пришлось с татарского перевести еще раз на русский, ну, максимально как бы точно. Я думаю, что осознание обретения вот этой книги на 3 языках, надеюсь, в будущем будет и больше языков, мы оценим еще в будущем, потому что этот труд был грандиозный, авторский. Переводить его – это тоже задача, как я уже сказал, сродни восхождению на скалу неприступную. И тем ценнее тот факт, что книга не пропала, что она звучит и актуальна. Там ведь вот взять любую тему, да, те же бандеровцы, которых сейчас мы мажем Украину, бедную Украину, мажем всю Украину бандеровцами. А ведь с Аязом Гилясовым сидели добропорядочные люди, решительные, смелые, стоящие за свое дело. Но ведь на многих из них не было человеческой крови. Взяли и посадили всех скопом, начиная от подростков и кончая стариками. Вот он учит нас, как не нужно всех мазать черной краской только за то, что кто-то оказался выродок в твоем селе. И вот таких примеров очень много, очень. И я благодарен судьбе за то, что вот в моей жизни встретились эти люди, эта книга, и дай Бог будем сотрудничать дальше, потому что есть там над чем еще работать, есть что переосмысливать. Вот, собственно, все, что я хотел сказать, да. Благодарю вас, Фатих Афенди. Мен Аяз Гележев турын белән устазым, мәрхүм устазым белән ничек танышымдан башларга телим кыскача. 2000 елда газетада аның Төркиянең төренә уздык дигән хатирәләре басылып чыкты. Мин ул мәкаләләрдән Аяз абыйны бик яраттым да 15 февраль 2000 елны Казанда йөргәндә китап киштәсендә бер китап күрәм. Шушы китап инде ул. Карыйм, Аяз Гележев. Мин әйтәм, Аяз Гележев булгач, бу китап бик яхшы булырга тиеш дип сатып алдым. Һәм мин бу китапны бик яратып укыдым да, танышасым килеп китте, бик нык. Һәм бу теләгем шуңга ачты. Мин 26 апрель 2000 ел, 26 апрель чәршәмбе сәгать 6-да өйләренә барып, төзүмсезлек белән көткән минут җитте һәм шунда күрештек, таныштык, ничә сәгать сөйләшеп утырдык. Мин бу китап турындагы, Ягиз Бирдуга турындагы тәэсирләнүләремне җиткердем. Шул хәтле мин бүтән кешеләргә бу китапны киңәш итәм дип әйтәм. Асларын сызып үзенә күрсәттем. Бик сөенде. Һәм үзенә мин әйтәм, мин укыган китап шушы китап инде, мин әйтәм. Сез моңа бер автограф язмассызмы дидем. Ул birinci uçrashuvimizda men sizga de ko'rsatam. Benim için bir qadrli sözler. Fatih Bey, siz benim yurtuma quyoshning bir kesagin olib kirdingiz. Rahmet deb yozdi. Hem ikinci şul vaqtda söylashganda, benim o vaqtda tercüme bilendik shug'ullanmaydim. Men tilmashlik qilaydim, tilmash bo'lib. Lekin men qiziqsinib gina so'rab berdim Ayaz Gelejevga.
Qaysı eseringizden Türk diline tercüme etilen tileri deyiz deyip. Ol iki de uylamışa 3 harfin cirini deyip etti ol gününe. Hem ikinci günü Fatih dedi irtege kil seni ullarım bilen tanıştıram dedi. İkinci gününe barsam ol 4 tomluk eserlerin min kelgençe hazırlap koygan da Fatih Bey şu kitaplarını sizge birsem kabul etmezsiz mi dedi. Min eytem kökten niye avgan da jir kabul etmegen Ayaz abay dedim. Anda da şol sözlerini tirkegen benim için kadirli. Bunun sebebini de eytiremin niçin okuyayım. Muhterem Fatih Bey'ge gacayip bir Türk balasına şiksiz yaratıp zor ümitler bağlap büle gitem şu kitaplarını diyen. Mine Ayaz abi 2002 yılda hani şu vefat buldu da minanı bir ağır kişirdim. Anın 3 harfin jirinin tilegi bulgaç mina eğitken vasiyet deyip kabul ettim. Anın sözü havada elinip kalmasın, min bu işe tutunam dedim. Hem bu eserge üzüm tilep başta okudum 4 mertebe hem alındım. Bu eser Allah'ın rahmeti min ol eserini tercüme etip bitirgeç. Ne yapagaç suyun işimi ortaklaşıp şaltıratkanda Kareli diye bugün Ayaz'ımın doğan günü dedi. Min tercümeni tügelle geç. 2 yıl bir ağırlıklar bile minanın Ayaz abinin tili, sözleri, felsefesi bir tren. Ana alınığı bir zor batırışılık sarı iken min o vakitte anladım. 2 yıl vardı. Hem bu kitap 2008 yılında min Türkiye'deki neşriyatlar, şahsi neşriyatlar min ciberdim. Bir yaratıp kabul ettiler, tercümeni de, eserini de. Hem bu kitap 2008 yılını Allah'ın rahmeti 80 yıllığına bülek bulup kayıttı. Minitem 2000 yılda sözü buldu, 8 yıldan 80 yıllığına bülek bulup kayıttı. Hem bu kitap bir neçe mertebe basıldı, 5 mertebe basıldı. Türkiye'de galimler, yazıcılar bir zor rezonans turdurdu 3 harfin jir eseri. Min özüm de aptiradım, min ninde eserini tercüme etken mini kendip özüm de şak kattım bu eybirge. Mine bu eserden sın yazıcıların iktibarı, galimlerin iktibarı yöneldi Ayaz Gılecev'e. Hem şulay yok, Cuma gün kiş bilen. Bu eser 2013 yılda bu benim şeşlerimni ağarttı. 13. yılda çıktı. Minin de 4-5 yıl vardı bu. Şul eserini de galimler okugaç, biz Türkiye dünyada Şingiz Aytmatov'luğuna bileydik. Mine bit Ayaz Gılecev var iken biz bilmeyişe yaşayanmız dediler. Hem onun eserleri Türk diline yangıraş taptı. Okuşuları da minanı sizge ayrı bir kitap itip çıkarmak gerek. Okuşuların fikirlerin, bunlar turunda hislerin, fikirlerin. Mine şundan sonra mine Türkiye'de bir galim özü mini taptı. İstanbul Üniversitesi'nde Ayaz Gılecev'in bu eserleri, Rummen eserleri boyunca kandidatlık disertasyası yakladı Abdülkadir Çekiç Efendi. Hem şunda fikirge kildik. Biz Türkiye'de galimler bilen de söyleşim. Benim Türkiye'de benim tercümede 10 kitap Tatar edebiyatından 10 eser basılıp çıktı. Onun ikisi yine Ayaz Gılecev'in eseri. Mine bu eserler Ayaz Gılecev'in kübürek fen ülkesinde, edebiyat ülkesinde kübürek tanılsın için onun 2 yine eseri jitmi. Onun kübürek eserlerin tercümesin kütebiz dediler de hem min bugünkü günde Ayaz Gılecev'in 11 eserin tercüme etmeyişe tuktamasqa buldum. Şularının bugünkü günde yazı kervanlarının tercümesi buldu Ezir. Yara tercümesi buldu Ezir. Hem Türkiye'de prozaik galim benim redaktör. Bugün şu günlerde Yara eseri boyunca fenli makale yaza. Hem hazır benim kulda mehabbet hem nefret turunda hikayet. Ol da Allah bilse bu yıl azağına kadar tügellenir deyip ümitlenem. Demek her şey tesim kile. Ayaz Gılecev eğittim bit. Zor ümitler bağlap büle gitem şu kitaplarını. Mine onun şol sözleri benim kulağımda yangırı, ol benim şabuğumdan tarta. Yani min bula tırıp sen niçin başkalarına alını alasın diyen sözleri şekilli benim kulakta yangırı ol. Hem Allah'ın rahmeti deyim min. Nail Efendi de etti. Şundi eserge yoluqqanman min rahmetli min yazmışıma dedi. Min de Ayaz Gılecev'ge yoluqqanıma Xuday şunu nasip etkenine min bir rahmetli min. İnşallah mine diyeyim songu sözüm şul. Eğer demeger kileşekte kilesi bunlar mini tilge alayken Türk dünyasına, Türk edebiyatına Ayaz Gılecev'ni kirtken şahıs deyip tilge alsalar bu bəxet mina jiter. Benim sözüm şu.
Рахмет Бекзур. Рахмет, хурматлы кунаклар. Хәзер инде журналистларның сорауларына күчәбез. Уважаемые гости, перейдем к вопросам журналистов. Беренче сорау Татар-информ мәгълүмат агентлыгыннан. Рахметегез, Гүзәл Насыйбуллина. Господин Гальгоци, вопрос вам. Расскажите, пожалуйста, о своем знакомстве с Аязом Гилязовым. Это знакомство произошло в 1954 году. Или в самом конце 1953 года. Мы были вместе всего лишь 3 месяца с половиной. Вот я как раз думал о том, что много о чем я должен жалеть. Во-первых, что я с ним провел всего лишь 3 месяца. А что еще главнее, то, что его уже нету с нами, потому что с тех пор, как мы познакомились с семьей Гилязова, мы часто думали о том, что вот как было бы интересно, если бы он жил. Вот представьте себе, что мы после 63 года встретились бы с ним. Ну, Бог решил по-другому. В лагере познакомились, работали в соседних бригадах, добывали камень в каменном карьере. Он потом стал бригадиром. Я тогда уже был любимцем лагеря, потому что случайно открыл себе способность рисовать портреты карандашом. В этой книге тоже имеется 2 портрета. Вот благодаря этим портретам я не должен был ходить на общую работу, я постоянно жил в лагере и намного лучше остальных других. Очень много разговаривали с Аязом, и интересно, что разговаривали очень много именно о почти уничтожающем нас советском режиме. Потом говорили об истории, у венгров и татар есть некоторые встречи в великой истории. И были хорошими друзьями. Рахмет, спасибо большое. Следующий вопрос. Азатлык радиосы, Рустам Исхакый. Рахмет. Господин Галгоци, вот то, что вы пережили, не дай бог никому, может ли это повториться, в каких условиях? Na most mondom, hát nagyon remélem, hogy nem. Я очень надеюсь, что нет. A világ most már azért megérett annyira, hogy ilyen galádságot, mint a nácizmus, meg a bolsevizmus többet soha ne engedjen meg. Я надеюсь, что мир уже созрел настолько, чтобы такие вещи, как нацизм или как большевизм, больше никогда не повторился. Egy egész világ láthatta, hogy ez a nyomorékrendszer mit tud művelni egész népekkel. Hát önök, tatárok, különösképpen szenvedői voltak ennek a rendszernek, hiszen nem csak az orosz hatalom, hanem a szovjet hatalom nyüstölte és bántotta önöket állandóan. То есть мир уже созрел настолько, чтобы увидеть, что этот уничтожающий строй убивал людей, и татарам это особенно относится вдвойне, потому что со стороны советского режима, со stороны русского режима всегда был гнет. Nekünk annyira volt szerencsénk, hogy a szélen helyezkedtünk el, tehát amikor megkezdődött a rendszerváltás, mi azonnal le tudtunk lépni. Нам повезло больше, потому что мы находились на окраине этого большого советского социалистического режима, и когда появилась смена власти, смена системы, мы сразу же вышли из этой системы. Önök nem ennyire szerencsések, mert a mindenkori Oroszország kellős közepén helyezkednek el, és hát nagyon sok függ az életük tekintetében attól, hogy az uralkodó nagy Oroszországban éppen milyen politikai rendszer van hatalmon. Вам не так повезло, как нам. Вы находитесь в центре России, и вас многое зависит от того, какая политика, общая политика страны.
ha az orosz hatalom tisztességes, és önökkel is tisztességesen bánik, mint ahogy ez illene, akkor minden rendben van, de ha nem, akkor kezdődnek a problémák. Если, говорит, русская власть ведет себя с уважением, с почтением ко всем остальным, то тогда, конечно, все будет хорошо и никогда не повторится то, что было. Спасибо. Спасибо. Тагын сұрауларыңыз бармы, құрметті журналистлар? Рахмет етіңіз, бәлки кімніңдір әйтер сөзі бардыр. Әйе, мөмкин. Мында шығасыз ма, Мансур әфенді? Шығыңыз мында. Мансур Ғилажев, драматург, Ояз Ғилажевтің ұлы. Я хочу на русском языке, если возможно, чтобы не было никаких переводов. Я прежде всего хочу высказать для начала одну мысль, которую я услышал из уст выдающегося российского режиссера Александра Сокурова, которую он сказал Владимиру Владимировичу Путину. Он сказал, что любое государство в первую очередь создается и развивается ради развития культуры. Вот сейчас постараюсь провести параллель между этой мыслью, этим афоризмом, который живет в моей душе, и теми событиями, которые мы наблюдаем. Вот. Удивительная вещь. Дружба двух молодых людей, татарского юноши Аяза Гилязова и венгерского юноши Арпада Голгоцы, который, как сказал Арпад Голгоцы, длилась всего 3,5 месяца, она в сегодняшние дни вызвала такую волну, грандиозную волну таких событий, в основе которых лежат культурные события, прежде всего, которые мы наблюдаем. Это издание книги, это переводы, это активное общение творческих деятелей. Но эта волна вызывает ведь еще и другие явления, такие как сближение двух народов. Например, для меня лично Венгрия стала гораздо ближе. Вот. К сожалению, я не успел еще туда съездить, но предложение Арпада Голгоцы остается в силе, мы обязательно всей семьей туда съездим. Я очень рад, что в этой волне, в этом процессе участвует консульство Венгерской республики. Это тоже важно. Это важно не только для нас лично, это важно для Республики Татарстан, для Венгрии. Тем более это способствует сближению России с Венгрией. И вот удивительно что дружба вызвала такое грандиозное явление, и это ведь может способствовать, и это не является утопией, развитию и наших торговых, экономических отношений. То есть люди уже будут знать, что это дружественный народ, нашим политикам, нашим бизнесменам будет гораздо легче общаться, уже они будут разговаривать на одном языке. И сегодня я считаю, что мы должны еще раз, я хочу выделить появление в нашей судьбе, в судьбе наших стран, такого человека, как Миляуша Хабуддинова, которая благодаря интернету нашла нашего дорогого Арпада Голгоцы. И Арпаду Голгоцы, ему сказать спасибо за то, что он прошел достойно такую длинную жизнь, он смог заработать такой грандиозный авторитет в Венгрии и во всем мире. И благодаря этому авторитету и происходят вот эти большие события, о которых я говорю. Спасибо вам, дорогие мои. Спасибо, рахмет. Әйтер сөзіңіз бар ма? Рахмет етіңіз. Қадірлі милләттәшләр, Аяз абайның сүзін яңгыратмыйча мин түзә алмыйм. Аның бүген фикере яңгырарга тиеш, чөнки безнең милләтебез бүген кыл астында. Мин сезнең алдыгызда Аяз абай Татар кодексын яңгыраткан идем. Беренче тапыр сезне чакыргач, беренче том чыгу сәбәбе белән. Бүген мин Аяз абайның фикерен яңгыратасым килә. Һәр татар күңелендә бу сүзләр яңгырасын иде, һәм бу сүзләр безгә бүген мондый авыр заманда көч бирсен, рухыбызны ныгытсын иде. Мин милләттәшләремдә, җирдәшләремдә, замандашларымда әле сүнеп бетмәгән, заманның явыз тизлеге белән капланып өлгермәгән
туған илге мәхәббәтне кайтарырга телим. Менә бу Аяз абыйның фикере. Иң беренче, үз телеңне камил бел. Аңа зур хөрмәт белән кара. Башкаларны шуңа өйрәт, онытма. Синең телең дөньядагы иң камил, иң бөек 14 телнең берсе. Телеңнән 100 шиергән теле куяр. 7 буын бабаларының исемен бел. Шәҗәрәсен сакла. Ауга таба балаларыңа һәм оныкларыңа калдыр. Бабасын оныткан, алдагысын оныткан. Атаң, анаң сүзеңнән чыкма. Аларны санла һәм шафкатле бул. Кортайган көннәрендә ярдәм ит. Туганнарыңны, якыннарыңны ташлама. Атасын сүккән, атсыз калган. Анасын сүккән, аңсыз калган. Татар кызына илен. Татар егетенә кияүгә чык. Балаларыңа матур-матур татар исемнәре куш. Аларны татар рухында тәрбиялә һәм сабый чактан ук туган телеңә өйрәт. Онытма, балаңның рус телен кичкәннән ук белүе үз ана теленнән читләшүе өчен түгел, ә ике теллек һәм алдагы тормышы өчен кирәк. Чит ил татарлары 4-5 тел белеп тә туган теленнән 100 ширмәйләр. Туган телеңне белмәү тудырган анаңнан җирәнү белән бер. Гомерең буе милләтеңнең юлларын сакла, гореф-гадәтләрен үтә. Ата-бабаларның динен ихтирам ит, иманга кил. Имансыз кеше иң минсез кеше. Үз халкыңның үткәнен бел. Аның чын тарихын белән кызыксын. Өйрән һәм башкаларга да шуны сөйлә. Үткәне юкның киләчәге дә юк. Татар халкы улуг әдәбиятлы, зур мәдәниятле милләт. Аның әдәбият сәнгатен үзләштер. Даими кызыксының бар. Өйрән һәм башкаларга да шуны сөйлә. Өйрәт. Үзенекен кире каккан, үзен кире каккан. Дөньясының койсы гына пышмагына барсаң да, яисә торсаң да, үз татарың белән туганлашып, оешып, бергә яшә. Үз ишең кайда да иш. Үз татарың ярты ватан иш. Үзеңә ничек кенә авыр туры килмәсен, кирәк вә мөһим чакта татар кешесенә һәр вакыт ярдәм ит. Татарның татарга ярдәме, атаңа ярдәме. Эштәге, тормыш-көнкүрештәге тырышлык өстенә күп белергә тырыш. Күп укы, югары белемгә омтыл, идарә эшләрендә катнаш, бизнеста өлгәр бул, әмма һич тә намусыңа топ төшермә. Исемең атың белән рәттән, чиста, тәртипле, бер сүзле, ышанычлы, белемле, яхшы күңелле, акыллы, тугрылыклы, талантлы, иманлы, милләтпәрвәр инсан дигән иң зур орденнардан да, алтын медальләрдән дә кыйммәтлерәк булган изге сүзләрне куярлык булсын. Алтын китәр, акыл китми. Гыйбат бетәр, гадәт бетми. Башкаларга түбәнсенеп карама. Хатын кызны ихтирам ит, ирләргә түбәнчелекле бул. Дөньядагы барлык милләтләрне хөрмәт ит. Аларның теленә, культурасына, йолаларына, гореф-гадәтләренә ихтирам белән кара. Булдыра алсаң, берничә чит ил өйрән, тел өйрән. Үзең яратканның күзе күзгедә, башканы яратканның башкаларның йөзендә. Милли хисең турында кычкырып йөрмә, эшеңдә тот. Аны эштә күрсәт, һәм гомерең буе йөрәгеңдә сакла, күңелеңдә үстер, җаныңда тот. Күп сөйләшми генә зур эшләр башкар, әмма әйткәнеңне һәр вакыт мин әйттем дин. Безнең бабайлар, бөек ханнар шулай дигәннәр. Үзеңне һәр чак татар морзасы яисә ханы итеп той. Онытма, һәр татар үз эшендә хан булырга яратылган. Татар булуң белән мактанма, әмма горурлан. Аяз Гыйләҗев. Наил Ишмөхәмәтовка рәхмәтемне әйтә алмадым. Рәхмәт сезгә, безгә ярдәм иткәнегез өчен. Безнең тагын 2 минут вакыт бар. Һәм иң беренче ТНВ тележурналистлары сорый, уважаемый господин Голгоци, пожалуйста, наше телевидение просит вас поднять книгу для кадра, чтобы они сняли и показали сегодня в новостях. Пожалуйста. Да. Покажите, пожалуйста, перевод, ваш перевод. Да, пожалуйста, все, чтобы получились хорошие кадры. Да, подойдите туда.
И 1 минут, 1 минута у нас есть. Пожалуйста, рахмет, сөз сұрыйлар. Башта өзіңіз білән таныштырығыз. Хөрмәтле журналист коллегалар, бүгінгі көндә сөйләшү барышында әйтелгән саммит кысаларында иртәгә сәгать 10-да әлеге сөйләшүнең дәвамы булачак, ягъни Шәрик һәм гарип контекстында әдәбият һәм сәнгать дигән халыкара фәнни гамәли конференция шушы бүген сөйләшкән теманың дәвамы иртәгә дәвам итәчәк. Мин сезне кафедра мөдире буларак, татар әдәбияты кафедра мөдире буларак шушы безнең конференциягә чакырам. Хуш килдегез, безгә рәхмәт әйтегез иде. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Һәм инде матбугат конференциясы төгәллибез. Барыгызга да килүегез өчен зур рәхмәт. Спасибо, дорогие гости, что посетили наш пресс-центр. Спасибо вам за ваши ответы.